spektakl. Ул бит инде бер куелган. Ул материалны карадыгызмы, күрсәттегезме? Я ул хакта берәр сөйләүче булдымы? Менә шулай булган иде ул заманда, менә хәзер сезгә шулайрак, шундыйрак максатлар куела дип. Әлбәттә, менә читке вакытында әле 300дә, безнең үзебезнең шундый бүлмәдә җыелганда, укыганда пьесаны, күп очракта репетициянең башлары шул элеккеге спектакльләрне искә төшереп үтә иде. Ул Миләүшәнең туган көне, аны без бит әйтергә кирәк, Радик абыйлар белән, Искәндәр Хәйруллиннар белән партнерлыкта уйныйбыз. Алар сөйлиләр. Дәрәҗә инде бу, Дәрәҗә. Алар янында шулай, куркып та куясың. Аларның эшләгәннәрен күреп. Чөнки ладно, анысы икенче мәсьәлә. Һәм алар менә сөйләп үтә. Тәҗрибә белән уртаклашалар. Ничек уйнаганнарын сөйлиләр иде. Шулай ук әйтеп китәргә кирәк, Фәрит абый да бит хушыгызны куйган иде үзе. Һәм шул спектакль турында сөйлиләр иде. Без өзекләрне карамадык.